Чөнки хәзер бик эшлекле кызлар күбәйде. Эшлекле. Менә аларның максатлары бар һәм инде аларның таләпләре артканнан арта бара. Шул якка менә безнең эшебез бара инде, тенденция үсеше. Кызларга хәзер, мәсәлән, килгәч, элек бит инде килә дә, Ләйлә ханым, миңа инде әйбәт егет булсын. Ул инде эчмәсә, тартмаса, аның эше булса, ул әйбәт кешегә санала инде. Ә хәзер аның Күпме күләмдә акча табуы иң беренчеләрдән булып тора. Аның кайда эшләгәнен сорыйлар һәм инде, әгәр дә мин дә әйтеп, мин әйтә алмасам инде күпме анда ул хезмәт хакы, ул үзе санап белә инде. Менә шуннан башлана. Бар 30 яшендә андый таләпләр. Аннан соң инде 40-ка таба киткәч, нинди булса ярый ди. 40-та да үзгәрми, үзгәрми миндәгеләр. Чөнки әгәр дә әзрәк кенә, әзрәк кенә үзгәрсә, менә аның таләпләре кимесә дип әйтәм, аны тиз кияүгә биреп була. Шуны менә мин күзәтәм көн саен. Әгәр дә таләпләрен киметмәсә, арттырса гына, аны кияүгә биреп булмый. Гадирәк булырга кирәк очрашуларда һәм булырга кирәк инде өйрәнергә бер-береңне, нинди хобби, нинди интерес, ниндирәк кеше. Менә шулар аркасында гына ярыңны табырга була. Хоббилар бер-беренә охшаш булырга тиеш, эчке кичерешләр. Менә нәрсә әйтәсем килә икән әле тагын. Алар рәсемгә карап та сайлыйлар. Менә ул дөрес әйбер түгел, очрашып карарга кирәк. Рәсемгә карап кына кешене сайларга кирәк түгел. Иң беренче чиратта без бит инде тышкы кыяфәт белән яшәмибез, эчке халәт белән яшибез күбесенчә тормышта. Эчке халәтенә карап кешене сайларга кирәк. Аның никадәр бай ул, тирәнтенме, яки ул аның күңел халәте хәерчерәкме, байракмы, менә шул яктан чыгып сайларга кирәк кешене. Ул сайлаганда фотога карагач, ул бәя генә бирә. Ә аралашмыйча әле беркем дә кияүгә биреп булганы юк. Аралашу иң кирәкле нәрсә инде. Шулай аралашу аларны якынайта. Ә безнең менә яучыларның иң кирәкле эше аларны шушы этеп барырга, аңлатырга. Менә шул ягын күбрәк күр, яхшы якка игътибар бир һәм инде аларны якынайту. Аларны бер-берсен аңларга менә инде этеп бару. Шулайрак менә эшне алып барсаң, килеп чыга. Кайсыдыр кешеләрне бер күрүдә сайлыйлар, кемнедер кирәк әле җайлап майлап җибәрергә. Менә ул кешесеннән тора. Әйтеп булмый, менә һәрбер кешегә бер төрле караш дип. Һәрберсенең үзенең язмышы.